Hürmetli редакция, ошо көндәрдә Гафури районы Сәйит Баба авылында туып, ошо авылда яшәүче тормыш иптәшем атайым Гыйлманов Рәсүл Тақи улы үзенең туган көнен билдәләй. Рәсүл Тақи улы күп балалы гаиләлә 7нче бала, көтеп алган малай булып дөньяга килә. Ул тату гаиләлә матур тәрбия алып үсә. Бәләкәйдән сус, зирәк, тырыш, ярдәмсыл була. Атаһы Тақи Хәмит улы һугыш ветераны офицер балаларын тәртипкә, гадел булырга, эш һөяргә өйрәтә, әсәһе Фатима Вәлиәхмәт кызы татулыкка, бердәмлеккә, туган яньлеккә өйрәткән. Мәктәптә тик яхшы билдәләренә генә укый, математика, физика, география фәннәрен үдитә. Спортты ярата. Мәктәптә үткән төрле ярышларда әүдем катнаша. Сәйит Баба урта мәктәбен тик яхшы билдәләренә генә тамамлай. Совет армиясы сафына алына һәм Германияда хезмәт итү бәхетенә ия була. Кыю егет бындала хынатмай, хезмәтен намыт менән тултыра. Командирлары Германияда хезмәт итүен дәвам итәргә сакырһалар да, туган Башкортстанна ашкынып кайтып җитә. Армиянан кайткас, бала сактагы хыялын тормышка ашыру максатында Башкорт дәүләт университетының география факультетына укырга инә. Университетты уңышлы тамамлагас, туган Сәйит Баба урта мәктәбенә география укытучысы булып эшкә кайта һәм бүгенге көнгә тиклем бына хәзер 30 елдан ашу ошо мәктәптә балаларга белем, тәрбия бирә. Гүзәл табигатыбызды, туган төякте яратырга һәм хакларга, халкыбыз тарихына хөрмәт һәм горурлык менән карарга өйрәтә. Илһиярлек тәрбияләй. Укучылар да хынатмай, төрле сараларда, олимпиадаларда катнашып призлы урындар алалар һәм яраткан укытучыларның юлын дәвам итүчеләр дә бар. Талапсан, үз эшен белеп, yerенә yetkirib башкарган югары категориялы укытучы, коллегалары һәм ата-әсәләр арасында ла ихтирам яулаган. Үсеп килгән яшь буынды тәрбияләүдәге уңыштары, мәгариф системасы үсешенә индергән тоз өлеше турында исәпһез һанһыз мактау кагызлары һөйләй. Шулар арасында Башкортстан Республикасы мәгариф министрлыгының да мактау кагызы бар. Шулай ук Рәсүл Тақи улы авылдың, мәктәптең ямәгать эшләрендә лә әүдем катнаша. Ветерандар советы, авыл корылтайы башкарма комитеты, Сәйит Баба Башкорт тарихи-мәдәни үзәге советы агзаһы булып тора. Мәктәптә туган якты өйрәнү, туризм түңәрәкләрендә алып бара ул. Был түңәрәктәргә укучы балалар ихлас теләп йөриләр. Төрле ярыштарда, олимпиадаларда катнашып призлы урындар яулайдар. Гаиләле тугры тормыш иптәшелә, хәстәрлекле атай да ул. Киң күңелле, көчле рухлы, гаиләһендә лә, эшендә лә игътибарлы, ихтирамлы, һәр кемгә ярдәм кулы һуза, кәңәш бирә. Олыны олы, кесене кесе итә белә. Кадерле атайым, мине матур итеп тәрбияләп, олы тормыш юлына баттырганың, акыллы кәңәшләрең өчен мең рәхмәт һиңә. Һин безгә терәк тә, кәрәк тә, үрнәк тә. Киләсәк көндәрең һаулыкта, муллыкта үтһен. Һәр бер аткан таңга куанып, бәхет шатлыкка төренеп, алдыңа куйган максаттарыңды буйымга ашырып яшәргә, тормыш матурлыгын тоеп, безне һөендереп, уңышларыбызга куанып, тагы бик күп елдар безгә терәк булып яшәле. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һиңә барында. Ап-пак кардар күк бәхет яуһын туган көндең һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Туар таңдар алып килһен һиңә. Сәламәтлек, бары шатлыктар дип иң изге теләкләрен yetkерә катыныгыз Рәсилә Әбүбәкер кызы һәм кызыгыз Лилия. Бәді асылғанса, фәрештәләр елпей қана, ат тілектер тілей, қор бүртіктеріне қарап, мүғжизәлі сихри мидгән, оғы еліп келдің мәхин, бәрәкәтлі güzel ерге, бүләгіңді хиптен мәхин. Qarlar yawa, dәүлә уйнай талпына, иңгә туңган атын еллар, илаһи бер хискә халар. Күктән яуган йондызлардан, күңелдәрдә моң яралһын, үкенештәр, көенештәр, үткәндәрдә торып калһын. Күктән бәде асылганда,
ısıp ilhen Hıyaldardı ısın iten Şatlıktardı yerge ipen Kardar yawa Devlevin ay balbana İnge bunganatın yıllar İlahi bir hiske hallar Kardar yawa Devlevin ay balbana İnge bunganatın yıllar İlahi bir hiske hallar Gündədi asılğansa Fəriştələr yelpey qanat Ak diləklər tiley Var bürtüklərinə qarab Möcüzəli sihri mirgel Bağıyılıb gildin məhin Bərəkətli güzel